Дөрес хәтерләсәм, дуслар, куллары кесәдә булган кешеләр турында ялкау диләр булаймы? Алай яхшы түгел. Менә шулай, яхшырак. Димәк, мин эшкә керешәм. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Сәлам, хөрмәтле иҗат сөюче дусларыбыз. Йолдызлык мизгелләре тапшыруның чираттагы чыгарылышын менә шулай яхшы кәефләр белән без башлап җибәрәбез. Сез дә безнең белән икән, сез дә эшләрегезне ярты сәгать вакытына читләтеп куйдыгыз икән, әйдәгез бергәләп тарихка юл тотыйк. Алга, дуслар. Узган тапшыруның чыгарылышын искә төшереп, мин менә бүген шундый морячкага ошаган кием киергә булдым. Дөресен әйткәндә генә диңгез бит сагындыра, дуслар. Ә менә безнең йолдызчыкларыбыз хәзер рәхәтләнеп кара диңгездә чумына, рәхәтләндереп ял итә, кояшта кызына. Ә иң мөһиме, алар шул ял көннәрен файда белән үткәрәләр. Әйе, бүгенге тапшыруда да без Кырым турында сүз алып барабыз.
Sine gene күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Кем инде булай җырлый? Менә ничек кирәк? Алмадан кар суы, бөек таулардан килә. Алмадан кар суы, бөек таулардан килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алмадан кар суы, минем йөрәк ярсуы. Алмадан кар суы, минем йөрәк ярсуы. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә, сине генә көтәм, сине генә, сине көтәм. Sine gene küttem, sine gene sağınam, sine gene күрәсем килә. Sine gene küttem, sine gene sağınam, sine gene күрәсем килә. Sine gene küttem, sine gene sağınam, sine gene күрәсем килә. Sine gene küttem, sine gene sağınam, sine gene күрәсем килә. Күңелдә минем туган яр, бигрәк тә якын шул син. Кырларың өстеннән искән, җилләргә хәтле сусыйм. Тезләнәм чишмәләреңә, бетмидек сусаугына. Мин бәхетле бары тик син, бәхетле булсаң гына. Ник болай сагышлы иттең, шул кадәр мине соң син.
жали түгел сиңа, гүлім жали түгел сиңа, алым жали түгел сиңа, гүлім жали түгел сиңа, алым түгел гүлім түгел, жаным жали түгел сиңа, алым түгел гүлім түгел, жаным жали түгел сиңа. Sinne, kullarımı diyem sinne, ağlarımı diyem sinne, kullarımı diyem sinne, ağlam tuğul gülüm tuğul canlarımı diyem sinne, ağlam tuğul gülüm tuğul canlarımı diyem sinne. Havay bulamazsa yıldız var. Karanlığı dip kelime kalama havay bulamazsa yıldız var. Мастер-класслар, концертлар, ижади чыгышлар, кичке уеннар. Әле дуслар бу списокның башы гына. Дөресен әйткәндә 18 көн дәвамында йолдызчыкларыбызның сулыш алырга да вакытлары юк. Димәк, алар кырымнан арып кайталар. Әмма ләкин илһамланып һәм тәҗрибә туплап.
девушки, как звезды, такие звезды, как она. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Девчонки, вы самые лучшие! Это все для вас! Мы вас любим! Поехали с нами! И давайте все вместе руки выше. По Сиреневым бульварам, по воскресным площадям ходят девушки такие, что не верится глазам. Не заметить невозможно их волшебной красоты. И одну из них увидел, про себя подумал ты. Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда. Но если ты обычный парень, тебе не светят никогда. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Девушки, вы здесь? Всем вокруг давно известно, ты не трус и не герой. Но девчонкам, если честно, не соскучиться с тобой. И отбросить все сомнения, ты шагнул к ней и сказал: я такой, как вы, не видел, но всегда вас мечтал. Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда. Но если ты обычный парень, тебе не светят никогда. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Захар, Нурман, Данил, Амир. По Сиреневым бульварам, по воскресным площадям идет такой девчонкой, что не верится глазам. И на всех друзей вопросы говорит с улыбкой ты, что сказал, что невозможно дотянуться до звезды, дотянуться до звезды, до звезды. Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда. Но если ты обычный парень, тебе не светят никогда. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Ты мне вчера сказала, что позвонишь сегодня, но не назад мне часа, сказала только жди. Остро волнуясь, я жду телефона, и беспокойно сердце стучит в моей груди. Быть может, ты забыла мой номер телефона, быть может, ты смеешься над жизнью моей, но я не понимаю, зачем ты так сердита. Перестань смеяться и позвони скорей, но я не понимаю, зачем ты так сердита. Перестань смеяться и позвони скорей. Вчера ты так спешила, когда мы расставались, и на прощание слова я не успел сказать. Только обещала, что позвонишь сегодня, и я готов годами у телефона ждать. Быть может, ты забыла мой номер телефона, быть может, ты смеешься над жизнью моей, но я не понимаю, зачем ты так сердита. Перестань смеяться
Ата-аналар да инде безнең Татарстанда балаларны дуслар. Ә бүтәнче ничек? Балалар безнең киләчәгебез, балалар безнең таянычыбыз. Һәм шуңа күрә безнең Татарстаныбызга, Татарстан җитәкчелегенә менә шушы җәйге сменалар өчен, шушы балалар бәхете өчен без рәхмәт сүзләрен әйтәбез. Рәхмәт сезгә. Безнең белән булыгыз, безнең белән калыгыз, исән-имин булыгыз һәм киләсе очрашуларга кадәр. Сау-сәламәт булыгыз, дуслар. Пока-пока.